Безнең өчен кадер-хөрмәткә лаек булган кешебез, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әниебез, кадерле әбиебез, хөрмәтле кодагыебыз Хасанова Эльмира Рафик кызының 11 март көнне матур 2-5ле юбилее дип башлаганнар үзләренең җылы эчтәлекле котлау сәламнәрен яраткан тормыш иптәше Гаяз, кызлары Алиса, Гүзәл, кияве Раил, оныгы Айрат, кодагыйсы Шамил һәм Разия. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле кодагыем, газиз әниебез, яраткан әбиебез 1968 елның 11 мартында Николаевка районының Курмаевка авылында беренче бала булып якты дөньяга килә. Онардан соң гаиләдә 4 бала булып үсә сеңелләре Дания, Раилә һәм бердән-бер энеләре Раил. Әниебез бәләкәйдән үк әнисенә ярдәм итеп бик күп эшләр башкара. Яшьтән үк бакча карау, кош-корт үстерү, мал туарга азык әзерләү, бәрәңге утау, сыер сау, бу эшләр барысы да якыныбыз катнашлыгында эшләнә. Авыл баласы мәктәпне тәмамлап, әни-әтисенең насихаты буенча укуын дәвам итәргә Сингелей шәһәренең педагогия училищесына керә. Аны тәмамлап, туган авылы Курмаевкага кайтып, укытучы булып эшкә урнаша. Балаларга белем биреп, бик нык эшен яратып башкара. 1990 елда 8 март көнне күрше авыл егетенә Хасанов Гаяз Рафат улы белән никах укыталар һәм зурлап той уйныйлар. Әтиебез белән алар бер-берсен беренче мәктәп көннәреннән белә башлыйлар. Бер сыйныфта 10 ел бергә укыйлар. 32 ел матур тормышта кешеләргә үрнәк булып гырләшеп эшләп торалар. Әтиебез әнинең терәге дә, ярдәмчесе дә. Әниебез безгә 2 кыз баласына үрнәкле, яхшы тәрбия бирүче дә. Беренче кызы Алиса стоматолог һөнәрен үзләштереп, Татар Кынадаг авылында гаиләсе белән яши. Икенче кызы Гүзәл Мәскәү шәһәрендә фармацевт буларак эшли. Әниебез һәм әтиебез кышкырт үстерәләр. Әниебез чәчкәләр үстерергә ярата. Аның өй эшендә дә, бакчасында да күз ягын алырлык гөлләр үсә. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамылар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гөл чәчкә аткан роза шикелле 18 яшьтә булырсың. Рәхмәт сиңа вакытында пешкән ашым, ары үстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит, бу бәйрәмең көнне ихластан яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа? Гомерлеккә ярым булдың, бәхетле булып миңа. Телин безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынгы белми, бик уңган хатын. Гөл безгә ярдәм итә. Бу дөньяда балаларым өчен генә яшим дип әйтә. Без анарга нык рәхмәтле. Кадерлебез, әниебез, әтиебез белән тигез тормышта, сау-сәламәт, картайган көндә дә пар канатлы булып яшәвегезне телибез. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый безне үстердең. Котлы булсын синең юбилеең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Табигатьнең матур аенда тугангамы, күңелеңдә һәр чак изгелек. Кылган яхшылыгың кире кайтып, күрсәң иде үзең игелек. Пар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын. Мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Котлы булсын гүзәл юбилеең. Бәхетләрнең телибез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Эльмира Рафиковна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Çiçeklerim